Алабуга шәһәренең татар зияраты бу каберләр арасыннан үтеп йөрер өчен калдырылган юл. Һәм шуның уртасына Бөек Ватан сугышы ветераны Әшрәпов Хәниф Әшрәп улы җирләнгән. Его тело как раз находится на том месте, где я стою. Алабугада гомер кичергән 95 яшьлек ветеран 30 гыйнварда дөнья куя. Аның җиназасы белән оныклары шөгыльләнә башлый. Алар ярдәм сорап военкоматка юл тота. Пошла в ритуальные услуги. Мин Алабуганың ритуаль хезмәт күрсәтү оешмасы белән килешү төзедем. Алар кирәкле документларны җыеп биргәч, хәрби комиссариатка бардым. Анда без берничек тә ярдәм итә алмыйбыз диделәр. Хәрби комиссариатта хәлне булай аңлаталар. Ветеранның документларында хата киткән паспортта әтисенең исеме Әшрәп, хәрби билетта Хисмәт дип языла. Хәлне ачыклаганчы вакыт кирәк. Ветеран оныклары көтеп тормый, бабаларын үз акчаларына җирли. Тик монда да гаҗәеп хәл килеп чыга. Женщинам нельзя на кладбище заходить. Мы стояли возле ворот. Безгә зиратка хатын-кызларга кергә ярамый диделәр. Минем ирем, кияүбез чыгып, аның юлга җирләнүен әйттеләр. Ни өчен юлда дигәнгә ритуаль оешмада менә ничек җавап бирәләр. Взяли разрешение на захоронение. Безгә бабайның туганнары килеп күмәргә рөхсәт алдылар. Оннары шушында күмдек. Федераль закон нигезендә урынны җирле хакимият билгеләй. Гаилә район хакимиятенә мөрәҗәгать итмәгән. Ветеранның үлүен монда соңыннан гына беләләр. Службы не сработали. Мы свои... Бу күңелсез вакыйганың сәбәпләре күп. Җаваплы хезмәтләр эшләп җиткерми. Ритуаль хезмәт оешмасы эшчәнлегеннән сораулар бар. Бу эш бер калыпка салынмаган. Хәзер ветеранның туганнары белән сөйләшүләр бара. Ханымнар бу хәлне социаль шелтәрләрдә язып чыккач, район башкарма комитеты алар белән элемтәгә кереп, ветеранның каберенә чардуган куярга яки башка урынга күчерергә тәкъдим итә. Это на их решение. Бу аларның ихтыяры, карарны кызлары гына кабул итә ала. Без үзебездән ни тора, шуны эшләргә әзер. Инде 2 көн дәвамында военкоматта бабайның документларын тикшерәләр. Ул хәрби билет алган частька сорау юллаганнар. Бүген оныклары әйтүенчә, аларга военкоматтан шалтыратып, җирләү чыгымнарын каплау өчен компенсациягә документларны алып килүне сораганнар. Мама пока в больнице. А если бы перезахоронили по моему требованию, они бы пошли на это, но нужно было бы немножко времени, чтобы доказать мою степень родства. Хәриф хатасы Казанда яшәүче Бибинур Лутфуллинаны да интектерде. Үзе хезмәт һәм тыл ветераны, мәрхүм тормыш иптәше Бөек Ватан сугышы ордены иясе булып та документлардагы хата аркасында ничә ел фатир ала алмый. Ул моны суд аша раслый. Хәзер яңа фатирга күчәсе генә калды. Алабугадан Илшат Әюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.